Om de meer moet zijn, meer misschien dat, meneer Jan Nielka. En direct, wat hebben we gezegd? Misschien is het belangrijk in de Baskarlaar. Оңул жерлиги башлыгы Захид Галиметдинов ярты ел ишинде башкарылган эшлерге отчет ясады һәм алда торган бурычлар хакында сөйләде. Аңа оңул халкы үзен борчыган сорауларына да бирде һәм урындаулык җаваплар алдылар. Яңа Чүтәдә яшәүче Рамил Сафиуллин оңул жерлиги халкын борчыган сорауларына район башлыгына бирде. Аны юллар, янгынга каршы гидрантлар урнаштыру, хуҗасыз сукбай этләр, оңул жерлигенә караган тракторның иске булуы, халыктан җыела торган сөт бәясенең түбән булуы борчый. Киловек килеп бездә обещает киткән юлдан ярты төзелде. Россиядән бик зур рәхмәт. Сүзегездә тордыгыз. Менә шуның икенче ярты почат төзелеп бетәр икән. Икенчедә менә быел инде безнең ил буенча, планета буенча бик куядыр су басты. Куядыр бик кыру булды. Безнең үзебезнең җирлектәдә менә күләгәдә 42-43 градус кадәр җитте. Безнең пожары безопасность буенча без Сокузбагинский когда корабль без займе бездин километраждар кими Паповкынын да мына МЧС бөлүгүнө кара алмайбыз. Кире алмайбыз. Алар кийинче биздин ауылдан бир нерсе да калмашка мүмкүн. Әлеге сорауларның күбесенә район башлыгы Рамил Хатиятуллин үзе җавап бирде. Бу жол буенча, жол на буенча үзебез күрәс ясадылар, әмма икенче этап. Ул тагын следующий этаплары булачак. Пожарный пост специальный, отдельный пост. Ул бик дөрес сорау, без аны әле кашан күтәрәбез, менә ул сезнең эш не авылга бер пост куярга дип. Пенсионер Әлфия Лутфуллинаны ауылда электр утларында еш кына өзеклекләр килеп чыгуы борчый. Ул да тиешле җавапны алды. Арта бирә бер көн электрым атканат итте, 84 яшьлек мин. Киттем эзләп, урам буенча мин электрик тегер. Заявкаларына җыегыз. Без җибәрербез электр. Җыелышта күтәрелгән сорауларга тулырак хезмәткәдән газетасында укырга мөмкин булачак. Индира Сайфуллина, Артем Артемьев, Баулы телевидение.